Акмурын авылының дөйім білім беру мәктәбе үткән буаттың 70-нче елдарында һалынган. Әлеге көндә белем усагында 165 бала укый. Ел һайын урындагы педагогтар һәм ата-әсәләр көсү менән ремонт эшләре башкарыла. Ә бынан 2 ел элек мәгариф усагы урындагы башлангычларга ярдәм итү программасында катнашып, мәктәп бинаһын ремонтлауга ирешә. 17 елда урындагы башлангычларда яклау программасына инеп, конкурста еңеп, менә шундай матур итеп беренче этажда ремонтланык. Хәзер быелгы елда авыл халкы менән ошо программалар тагыла катнашырга дип исәп тотып торабыз. Һәм унда ла ошо мәктәпте ремонтлауды алдык инде. Икенче этажда идәнде алыштырып, стеналарды ремонтлап, ишектер алыштыру планда бөтәһе 1,1 суммаһына авыл халкы бердән бер күтәрде. Быга тиклем мәктәпкә йылы үҙәкләштерелгән Казанлык аша бирелгән. Турбалар күптән заман һынауларын үткәнлектән аварияларда еш булган. Урындагы мәктәптәрдә зәңгәр ягулыкка тоташтыру бының менән генә сикләнмәй. Былтыр Түбә касабаһындагы учреждение Темәс башлангыч мәктәбенә лә газ килде. Әлеге вакытта эштәр алып барыла. Күсе мәктәбе буенча унда тотышлай котельне ултыртылган газга тоташтыру гына калды. Шулай беренче Эткул мәктәбендә газга тоташтыру буенча әлеге вакытта зур эшләр алып барыла. Унда йыллык трассаһы эшләнелгән. Тагыла планда Нигъмәт мәктәбен күсерергә, Басай мәктәбен һәм шулай Ишмырда мәктәбен дә газ менән йылытуга күсерүдә без быелгы елда планга алганбыз. Акмурын авылы халкының 70% 10 ел дәвамында зәңгәр ягулык менән файдалана. Әле газга тоташтырылык урамдар бар әле. Бүген кыланычлы сара Акмурын авылда үз блочный котельне тапшырыла эксплуатацияга. Иң беренче ул мәктәп котельне, икенчесе детсатын котельне, өченчесе сельско врачебный амбулаториялары. Ул котельнеларда без көттүк электән, потому что ике котельнеда теплотрасса бик насар хәлдә ине. Әлен сәмәтләрдә ва кышкы аварияларга тура килгәндә, даже тура килгәндә яңгылга каршылай шуга Аллаһка именно мана ошо котельнеларда теләп именно һаман эшләп китергә. Авыл амбулаторияһына ла табигый газ килде. Медицина учреждениеһы 10 авыл биләмәһеннән 4000 кешене хезмәтләндерә. Унда 15 кеше эшләһә лә педиатр, фельдшер кебек белгечләргә лә кытлык бар. Монда процедура кабинеты бар, физик кабинет. Көн һайын авыруларны кабул итәбез. Кирәк булгандарын Баймакка, Уфага язып җибәрәбез. Яңа елдан һуң кышкы халкындар тагыла көсәйде. Ошо мезгилдә йылытуның автоматлаштырылган системаһы социаль учрежденияларның даими эшләвен тәэмин итәсәк. Гөлнур Ишбулатова, Әлия Әминева, Ремиян Турин, Яңалыктар, Баймак районы.